Эфирде яңалыклар вакыты студияда Алсын Риева исәмсез. Бүгенге чаралышның төп темалары. Хәрби моряк исемен горур йөртүчеләр. Республика хәрби диңгез флоты көнен бәйрәм итте. Русский островта bütün neler indi gel başlık yakşı bulup bitmi. Anda тоже дедовщина деген әйберләр неләр бар. Хәзер дә бардыр ул. Ну, аннан соң бөтенесе яхшы инде. Иктисадның иң мөһим тармакларының берсе, Азнакайда сәүдә хезмәте көненә багышланган тантаналы чара узды. Бөтенесе аерым әйтерлек юк, бу начар, бу яхшы дип бөтенесе профессионал үзенең хезмәтендә. Карнавал, тамашалар һәм йөзләгән тамашачы. Калабызда Каракүз фестивале дәвам итә. Конечно же, от юбилейного фестиваля я жду, просто взрыва эмоций. Июль айының соңгы якшәмбесендә безнең ил хәрби диңгез флоты көнен бәйрәм итә. Бүген Әлмәт районы җирлегендә хәрби диңгез флотында хезмәт иткән 1000-нән артык кеше яши. Бәйрәм көнендә күпләр гадәттәгечә тантаналы рәвештә байраклар тотып, хәрби бурычларын үтәгәндә һәлак булган иптәшләре истәлегенә чәчәкләр салдылар. Военно-морской флот России – это не просто часть вооруженных сил. Это символ морской славы и величия нашего государства. Тантаналы митинг белән Әлмәтләр драма театрында мәңгелек ут мемориаль комплексына кадәр үтте. Тантанада катнашучылар хәрби диңгез флоты геройларын 1 минут тынлык белән искә алдылар. Хәрби диңгезчеләр батырлык һәм ватанга тугрылык үрнәге. Аларның һөнәри бәйрәме 80 елдан артык элек 1939 елда барлыкка килгән. Ул Россия флотының куәтен һәм бөеклеген, аның тарихын һәм традицияләрен, батырлыгын һәм каһарманлыгын символлаштыра. Ваш опыт, ваш пример служит примером для молодого поколения. Сегодня ваши дети, внуки, родные и близкие гордятся с вами, что вы честью и достоинством служили в таком замечательном военном флоте. Бәйрәмгә флотта хезмәт үткән, аларның гаиләләре, әтиәннәре, барлык теләүчеләр җыелды. Бу көн хәрби диңгезче исемен горур йөрткән, традицияләре хөрмәт иткән диңгез хезмәте романтиклары бәйрәме. Алар арасында Минхат Кәримов. Аның Тын океан флотында хезмәт итүенә инде 40 елдан артык вакыт узган. Хәрби еллар аның күңелендә җылы истәлекләр һәм бик күп кызыклы тарихлар калдыра. Диңгезчеләр сафының елдан-ел тулылануына шатлыгын яшерми. Учебка Русский островта bütün neler indi gel başlık yakşı bulup bitmi. Anda тоже дедовщина деген әйберләр неләр бар. Хәзер дә бардыр ул. Ну, аннан соң бөтенесе яхшы инде. Флотта хезмәт итү диңгездә озак вакыт торуына катлаулы техника һәм шартларны исәпкә алып, аны аеруча авыр итә. Шуңа күрә диңгезләр һәм океаннар бортик кыюларга гына буйсына ди хезмәт итүчеләр шаярып. Там каждый день повседневное мужество подводников. Су асты көймәләрендә хезмәт итүчеләр көн саен батырлык күрсәтә. Шундый бер очрак булды. Су астында булганда көймә тигез килдә тирәнлеккә китте. Без төшү суга эләккәнбез. Тузлы суда тыгызлык бер төрле, ә төшү суда башкача. Ләкин без вакытында өлгердек, су өстенә чыктык. Әгәр вакыт йоклап калган булса, без сезнең белән монда бүген сөйләшмәс идек тә. Продули, всплыли, значит, вот так вот. А если вахта проспала бы, то с вами бы здесь не разговаривали. Традиция буенча катнашучылар бөек җиңүләр яулаган, флотның данын һәм куәтен арттырган геройларны, һәлак булганнарны 1 минут тынлык белән искә алдылар. Һәм Советлар Союзы флоты адмиралы Николай Кузнецов бюстына чәчәкләр салдылар.
Бүгін Россияның хәрби диңгез флоты составына су үсті һәм су асты күчләре, диңгез авиациясы, тыл караплары кірі. Шын мәгънәсендә ил өчен мөһим булган бәйрәмне уздыру Азнакай районында да матур традициягә кергән. Чараны оештыручылар районда эшләп килүче Адмирал клубы активистлары. Ватаныбыз патриотлары, диңгез хезмәте романтиклары катнашында узган чара хакында тулырак мәгълүмат Илмира Шәрифуллина сюжетында. Хәрби диңгез флоты көне ул хәрби диңгезче исемен горур йөрткән, үзенең озак еллар гомерен флотка багышлаган, шунда эшләгән, хәрби диңгез флотын яраткан, традицияларын хөрмәт иткән чын ир-егетләр бәйрәме. Бүген районда 600 тирәсе хәрби диңгез флоты ветераны исәптә. Алар район күләмендә уздырылган төрле чараларда актив катнашалар. Яшь буынны тәрбияләүдә үзләреннән өлеш кертәләр. Диңгезчеләрне район советы аппараты җитәкчесе Айдар Халиуллин, хәрби комиссар Руфат Гайнетдинов котлады. Вы с честью несли знамя военно-морского флота на самых различных флотах большого нашего государства. Район үсешендә актив катнашучыларга, юбилерларга бүләкләр тапшырылды. Династия әти Тай границасында морская авиацияда служить дип сөйләгән иде. Әнекәр син? Мин морская авиацияда служиттем тоже. А мин военно-морской флот, Северный флот, военный корабльда, еще космо было служить. Биш варяг бездә, семьяда. Только хорошие воспоминания о службе. Всем, кто служит, здоровье главное, вернуться домой. 2002 елдан 2004 елга кадәр Севастопольдә служиттем. Сторожевой корабль Сметливый. Аралашабыз. Хәзер бит WhatsApp-лар бар, бөтенләр бар. Интернет челтәрләрендә сөйләшеп торабыз. Бер-беребезне поддерживать итеп. Дөньялар тыныч булсын. Шул сәламәтлектән аермасын. Барчабызның да иң изге теләкләр барыбызга да. Мен 97-99-да Камчаткада служиттем. Корабль сторожевой. 2 ел хезмәт иттем. Старшина второй статьи. Командир отделения радиометристов штурмов. Митингта катнашучылар якты киләчәк өчен башларын салган каһарманнар, сугыш кырында ятып калганнар, гүриясе булган ветераннарны 1 минут тынлык белән искә алып, һәйкәлгә чәчәкләр куйдылар. Илмира Шәрифуллина, Рамил Исламов, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Азнакайда сәүдә хезмәте көненә багышланган тантаналы чара узды. Бәйрәмдә район җитәкчелеге, хезмәт коллективы, аларның гаиләләре, балалары катнашты. Чараны безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Азнакай шәһәренең мәктәп туклану комбинаты барлык Азнакай халкын, килгән кунакларны яңа пешкән камыр ризыклары, тәмле төшке һәм кичке ашлар белән сөендерә. Районда узган күп чаралар нәкъ менә алар ярдәме белән үтә. Район башлыгы Марсель Шәйдуллин һөнәри бәйрәмнәре белән котлап, коллективка эшне нәтиҗәле, матур алып барулары өчен рәхмәтен белдерде. Күп еллар нәтиҗәле хезмәт куючыларга бүләкләр тапшырды. Бүген коллективта 30 кеше хезмәт куя. Алар арасында пешекчеләр, кулинарлар, официантлар, савыт сабаюучылар бер гаилә булып килешеп эшлиләр. Мин шушы өлкәдә 45 ел эшлим. Сәүдә өлкәсендә. Бүгенге көндә Азнакай шәһәрендә кулинарияда бик күп еллар эшлим. Азнакай халкын бүтән шәһәрләрне кайнар ризыклар белән, тортлар белән, рулетлар белән, чәкчәкләр, пизелар белән, эшмешнаклар белән тәэмин итәбез. Мин Акшарлак столовыйында завпроизводством булып эшлим. 4-нче ел уже работаю в этой сфере. Раньше работала поваром. Мин үз эшемне бик яратам. Җитәкчеләр белдергәнчә, мәктәп туклану комбинаты бүген зур үзгәрешләр кичерә. Ассортимент арта, биналар төзекләндерелә. Нәтиҗәләр Аллага шөкер. Безнең зарплаталар артты. Беренчедән товар артты. Аллага шөкер артып бара. Айдан айга. Оннары премиялар түләп барабыз. Коллектив стабильный. Аллага шөкер. Бөтенсе аерым әйтерлек юк. Бу начар, бу яхшы дип бөтенесе профессионал үзенең хезмәтендә. Рәсәйнең һәр төбәгендә сәүдә хезмәткәрләреннән башка бернинди чарада узмый. Бөтен чарада алар катнаша. Аларның күңелен биреп, йөрәгеннән
ысталыкларын күрсәтеп, шулай кешегә хезмәт иткән кешеләргә шундый хуҗалардан рәхмәт сүзләре ишетү, ул бик күңелгә якын. Шора мәдәният йорты артистларының күңелле чыгышлары белән үрелеп барды. Илмира Шәрифуллина, Руслан Ярмиев, Рөстәм Акбаров. Яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт янәдән театр башкаласына әверелде. Җиңел канатлар фестиваленең оештыручылары урам артистларының профессиональ бергәлеген үстерүгә аерым игътибар бирәләр. Россия урам театрлары һәм артистлар берлеге белән колабызда режиссерларны, актерларны, театр җитәкчеләрен, театр тәнкыйтьчеләрен һәм продюсерларны берләштергән бай эшлекле программа оештырылды. Это просто для референсов, чтобы вы понимали, что вообще как можно делать, какие могут быть маски. Урам театрының лабораториясендә яңа идеялар туа, талантлар ачыла һәм профессиональ бергәлек ныгый. Это уникальная возможность, когда Бу бер үк тормыш һәм гомуми проблемалар белән яшәүче кешеләр җыела торган уникаль мөмкинлек. Без бүген шушы юлны үткән артистлар белән аралашып фикер алыша алабыз. Һәм асылда бу шундый көн дәвамында укыту, тәҗрибә алмашу бара. Вот, и по сути это вот такое обучение, обмен опытом. Вот у нас сегодня здесь происходит весь день. Уфадан Дибуфо театры фестивальдә 4-нче тапкыр катнаша һәм быел алар балалар спектаклен алып кайтканнар. Все хорошо дальше. Кто тащит? Кто тащит? Кто тащит? Хочу идти. И что там? Фестиваль кысаларында катнашучыларның квалификациясын күтәрүгә, тәҗрибә уртаклашуга һәм яңа иҗади багланышлар булдыруга юнәлдерелгән мастер-класслар, дискуссияләр һәм мәдәни чаралар үткәрелә. Актерлар тренинги, режиссерлар аудиты, проект менеджменты, урам театры магистратурасы. Бу фестивальдә катнашучылар өчен белем бирү мөмкинлекләренең бик аз өлеше генә. Уличные артисты, которые приезжают сюда. Бирегә Татарстанның көньяк чыгышы һәм Әлмәт тамашачылары өчен спектакльләр күрсәтергә килгән урам артистлары үзләре дә эшлекле вакыйгаларда очрашалар. Менеджментлар, клоунада һәм күп санлы актерлар мастер-класслар турында фикер алышалар. Менеджменты обсуждают клоунаду и множество актерских мастер-классов. Лейсан Галиева, Рамиль Базардинов, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Каракөз фестивале кысаларында узган 5-нче юбилей урам театрлары бәйрәме җиңел канатлар төрле төбәкләрдән һәм хәтта чит илләрдән артистларны җыйды. Карнавал, тамашалар һәм йөзләгән тамашачы, хис кичерешләр барысына да җитәрлек булды. Бәйрәм Ленин урамындагы карнавал йөреше белән башланды. Барабаннар ритмы, күз явын алырлык костюмнар, көтелмәгән импровизациялар, тамашачылар телефоннарына гына төшереп калмыйча, үзләре дә тамашага кушылды. Җиңел канатлар артистлары өчен бу фестиваль аеруча кадерле. Ел саен алар шәһәр халкын һәм кунакларын гаҗәпләндерерлек яңалык әзерли. Вы знаете, каждый год он по-своему... Һәр ел үзенчә ямле, үзенчә хисле. Бу инде 5-нче фестиваль. Һәм юбилей елыннан мин хисләрнең ташуын көтәм. Уличных театров «Легкие крылья». И, конечно же, от юбилейного фестиваля я жду, просто взрыва эмоций. Бәйрәмгә чит төбәкләрдән дә кунаклар килгән. Мәскәү, Санкт-Петербург, Уфа, хәтта чит илләрдән дә. Һәрберсе үз тамашасын һәм сәнгать фәлсәфәсен тәкъдим итте. Жители — это же кровь города. Ее же надо беречь. Вот. Она пускай вытекает сюда, в хорошем смысле слова, радуется, получает эндорфины и всякие разные полезности. Карнавал йөреше 1 сәгать чамасы дәвам итте һәм шарлавыклы буалар янында тәмамланды. Биредә 6 ноктада бер үк вакытта төрле спектакль күрсәтелде. Шушы урында фестивальнең бөтен энергиясын тоярга мөмкин. Каскад буаларының һәр метры театр сәхнәсенә әйләнә. Оештыручылар әйтүенчә, фестивальне ачык һәм һәркем өчен ирекле итү төп бурыч.
Мы каждый год объявляем, у нас очень открытый фестиваль, мы объявляем... Без ел сайын ачык чакыру ясыйбыз. Теләсә кайсы театр гариза бирә ала. Аннан соң без артистлар белән бергәләп коллективларны сайлыйбыз. Үзебез башка фестивальләрдә йөргәндә дә күзәтәбез. Кемне чакырырга икәнен билгеләп барабыз. На других фестивалях, когда сами гастролируем, обязательно смотрим все спектакли и примечаем тех, кого привезем в Альметьевск. Җиңел канатлар фестивале Каракүзнең икенче ялын чын бизәвенә әверелде. Тамашачылар киләсе елны зарыгып көтсә, оештыручылар инде сюрпризлар турында уйлана. Бик тоже представлениялар, килүләре бик ошады. Каждый год они, каждый все новое, новое, новое. Вот сколько вот я второй год что ли смотрю, все новое, новое все время. Очень смешные и добрые люди. Теперь у него мечта попасть туда тоже так же, да? Ходить. Мечта. Да. Hürmetli tamaşaçılarımız, Яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сіз ВКонтакте социаль шелтеріне кіріп, Луч Әлмәт түркімінде сәғат кешкі 7-де қарай аласыз. Біздің ең қызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда орнаштырыла. Һәм тагын бір мөһим мәгълүмат. Хәзер сіз үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланса, сіз гарантияле бүлеккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.